Марафонның беренче өлеше район үзәкләштерелгән китапханәдә башланды. Кичәдә филология фәннәре докторы, әдәби тәнкыйтьче, галим, журналист, тарихчы Фәнил Күзбәков, район хакимиятының муниципаль хезмәт, информацион мәгълүмати һәм кадрлар эше буенча бүлек начальнигы Рөстәм Хисаметдинов, язучы, журналист Назар Нәҗми исемендәге премия лауреаты, Башкортстан Республикасы Язучылар берләшмәсе әгъзасы якташыбыз Илдус Тимерханов, Илеш башкортлары корылтайы рәисе, Башкортстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Илшат Сибагатуллин, Башкортстан гәзите журналисты Ойгөл Җәмилова, район мәдәният бүлеге начальнигы Рөстәм Әхмәдиев, район үзәкләштерелгән китапханә директоры Ойгөл Якупова, Дүртөйле районының Илһамчылар берләшмәсе җитәкчесе Рафаэль Хафизов, Илеш районының Балкыш берләшмәсе җитәкчесе Гөлфинә Сәлимова, Дүртөйле һәм Илеш районнарыннан бер төркем иҗатчылар катнашты. Кичәне китапханә хезмәткәре Клара Халиуллина бик эчтәлекле итеп алып барды. Фәнил Күзбәков үз чыгышында Илеш җиренең талантлы кешеләргә бай икәнлеген әйтте. Мин Илешкә бик каванып килдем. Олы теләк белән килдем. Чөнки Илештә яшәүчеләрне мин күптән беләм, аралашып яшәйм. Әдәбиятчылары менән дә, гомумән җитәкчеләре менән дә, мәдәният өлкәсендә генә түгел, мәгариф өлкәсендә эшләгән кешеләрне дә яхшы беләм, кайбер бердәрен әйтәйек. Шуңа был сакыруды алгас һәм Язучылар союзына хуплау ишеткәч, каваныч тойгыһы кичердем һәм канатланып килдем дип әйтергә мөмкин. Бunda ниндидер арттыру юк. Менә бүгенге очрашуларда Илештә менә әдәбиятка, рухияткә кызыксынуның зур булуын мин тагыла бер тапкыр күрдем, инандым шуңа. Чөнки иҗат итәләр, үз нәшер менән булгаста китап сыгаралар, авыл тарихтарын язалар. Булар үзе үк күрһәткес булып тора дип әйтәм мин. Халык рухияткә, кеше күңеленә битараф түгел. Гомумән теге әдәбиятка игътибар ул, кешенең күңеленә игътибар ул күрһәтеп тора. Бындай кешеләргә өмет бар дияргә кирәк дип әйтәм мин. Улар насар юлга аяк басуы мөмкин түгел анда кешеләр. Әдәбиятка игътибарлы булган кеше. Ягъни үзләре яза, башкаларның язганына игътибарлы һәм әдәби түңәрәктәр эшләп килә. Итәкчелек ягынан игътибар булуында күрәм мин монда, итәкчелек ягынан да. Кыскаһы менә шундый теге тәэсираттар зур. Был безнең сара ел башынан ук башланган. Быелгы ел битендә игълан ителде Корылтай тарафыннан башкорт тарихи елы дип игълан ителде һәм ошо сикләрдә тарих язарының ташына дигән марафон игълан ителде һәм ошо марафон сикләрендә үткән сара бул. Гомумән әле мин сагыштала әйтеп киттем, очрашулдагы сагыштала. Бына был yerdə яшәп иҗат иткән Роберт Миңнуллин, Суфиян Бабарисов, Ринат Хайри кебек әдипләрне биргән yerdə әлбәттә әдәбиятчыларның булуы, уның һүнеп калмавы һәм яшьләрнең дә моны күренүе бик һәйбәт. Әлбәттә иҗатчылар улар күп булмай, йөзәрләп булмай, улар берәм-хәрәм генә булуы мөмкин, берәм-хәрәм. Ләкин шуларны моны күрә белергә һәм вакытында ниндидер ярдәм кирәк, ярдәм итеп теләктәшлек, айрылса теләктәшлек белдерергә кирәк. Бу якта мин күрәм, район итәкчелеге шулай да дөрес юнәлештә дип уйлыйм мин, дөрес юл хайлаган улар бана булгандай кызыксынучыларда, әдәбиятны кызыксынучыларда ярдәм күрсәтергә ынтыла һәр вакытта. Ойгөл Җәмилова республикада яшь буын шагыйрьләр берләшмәсе барлыгын, һәр теләгән иҗатчыны анда кертү мөмкинлеген белдерде. Үзенең иҗат җимешендә, шигырендә үз телемдә сөйләшә балам димәк туган телнең мин сагында торам дип ассызыклады ул. Кисә, бүген, иртән, кисендә туган телнең мин хагында торам. Нидер исбат итү кирәк түгел буның өчен уран. Туган телнең мин хагында торам. Кәрәкмәй дә ялдар, канат һүзләр, күңелемдә шау бер тирмә корам. Ул тирмәлә халкым бизәктәре, туган телдән мин хагында торам. Ул тирмәлә башта булды бишек, йырланылды 50 бәли бәүдәр, алар ишетелде әттә, әннә, әсәй, атай тигән тәүге һүзләр. Тәпәй басып, атлап киткәндәле, тәүге шигырь йөрен әйткәндәле, тәүге дуслык серен сискәндәле, белем усагына килгәндәле,
үз телендә һүзен әйтә балам. Димәк, туган телдән мин хагында торам. Балкыш берләшмәсе җитәкчесе Гөлфинә Сәлимова әдәби берләшмәнең эшчәнлеге белән таныштырды. Яңа һәм яшь иҗатчылар барлыкка килүенә өметен белдерде. Иҗатчылар үзләре белән кыскача таныштырып, әсәрләрен укып ишеттерделәр, киләчәккә планнары, алда торган бурычлары белән бүлештеләр. Шунысы куанычлы, яшьләр арасында да каләм тибрәтүчеләр барлыкка килгән. Йонны авылының 10нчы сыйныф укучысы Идел Фәтхетдинов шигырьләрен укып ишеттерде. Иң өлкән иҗатчы ветеран укытучы Фәнә Минһаҗеваның да эшчәнлеге, активлыгы соклануга һәм мактауга лаек. Кичәне ямьләп Илшат Сибагатуллин, Фәрит Харасов җырларын бүләк иттеләр. Марафонның икенче өлеше Илеш шагыйрәсе Рита Солтановага багышланды. Аның иҗат кичәсе үтте. Шагыйрәнең каләмдәшләре сүз тотты. Аның шигырьләренә язылган җырлар яңгырады. Рита Солтановага урындагы корылтай рәисе Илшат Сибагатуллин рәхмәт хаты тапшырды. Гомумән, марафонда туган тел, халкыбыз тарихы, яшь буынны әдәбиятка җәлеп итү, милли узаң мәсьәләләре күтәрелеп, аларны шишүдә иҗатның бигрәк урындагы иҗатчыларның роле баһаланды. Мәрьям Шамсиева сөйләп ишеттергән Әнгам Атнабаевның «Шагыйрьләр» шигырендәге юллар чараның лейтмотивы булып яңгырады. Шагыйрьләр күтәрә заманны. Мая газетының махсус хәбәрчесе Алсу Басырова, Луиза Шарафетдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.